Ибраһим һәм Давуд тукымыннан булган Гайса Мәсихнең нәсел шәҗәрәсе. Ибраһим Исхакның, Исхак Якубның, Якуб Яһүдәнең һәм аның агай-иннеләренең әтисе. Яһүдә Тамардан туган Перес һәм Зирахның әтисе. Перес Хисронның, Хисрон Рамның, Рам Аминадабның, Аминадаб Нахшонның, Нахшон Салмонның, Салмон Рахабтан туган Бугазның, Бугаз Руттан туган Абидның, Абид Ишайның, Ишай Давуд патшаның әтисе иде. Давуд Урийның хатынынан туган Сөләйманның, Сөләйман Рихабгамның, Рихабгам Абияның, Абия Асының, Асы Йехошафатның, Йехошафат Йорамның, Йорам Узияның, Узия Ятамның, Ятам Әхәзнең, Әхәз Хизақияның, Хизақия Миннашшының, Миннашшы Амонның, Амон Яшияның әтисе иде. Исраил халкы көчләп Бабилгә күчерелү дәврендә Яшияның углы Якинья һәм аның агай-иннеләре туды. Бабилгә көчләп күчерелгәннән соң Якиньяның углы Шихалтиил туды. Шихалтиил Зируббабелнең, Зируббабел Абихудның, Абихуд Ильякимның, Ильяким Азурның, Азур Садыйкның, Садыйк Ахимның, Ахим Илиутның, Илиут Илгазарның, Илгазар Маттанның, Маттан Якубның, Якуб Мәрьямның ире Йосыфның әтисе иде. Мәрьямнән Мәсих дип аталган Гайса туды. Ибраһимнан Давудка кадәр барлыгы 14 буын. Давудтан алып Бабилгә көчләп күчерелгән вакытка кадәр 14 буын. Һәм Бабилгә күчерелеп Мәсих туганга кадәр 14 буын булды. Гайса Мәсихнең тууы менә булай булган. Анасы Мәрьям Йосыф белән ярешелгән булган. Әмма алар никахлашканчы Мәрьямнең изге рухтан балага узган ачыкланган. Ире Йосыф исә тәкъва кеше буларак Мәрьямне оятка калдырмасы өчен ярешүне яшертен генә эзәргә ниятләгән. Әмма ул бу турыда уйлап йөргәндә, төшендә аның янына Раббы фәрештәсе килеп, Давуд нәселеннән булган Йосыф, Мәрьямне хатын итеп алырга курыкма. Карынында йөрткән баласы изге рухтан. Ул ир бала тудырачак. Син аңа Гайса дип исем кушарсың. Чөнки ул үз халкын гөнаһлардан коткарачак диде. Булар барысы да Раббының пәйгамбәр аша менә гыйффәтле кыз авырга калып угыл табачак. Аңа Имануил дип исем кушарлар дигән сүзләре гамәлгә ашсын өчен булды. Имануил Аллаһы безнең белән дигәнне аңлата. Йосыф йокысыннан уянгач, Раббының фәрештәсе нәрсә кушкан булса, шуны эшләде. Ул Мәрьямгә өйләнде. Әмма Мәрьям угылын тудырганчы, Йосыф аңа якынаймады. Балага ул Гайса дип исем кушты.